Әнкарада 14 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 9 март дүшәмбе көне сез турыдан-туры эфирда Төркия Авазы радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Безнең программа 19 метрлы кыска дулкынның 15360 кГц яшьлыгыннан 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А иярченнәре белән 3 тапкыр w.trdinle.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinle тыңла кушымтасыннан Вот Is радио каналыннан тапшырыла. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң театр яктылыкка нурга илтә программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынышык әзерләгән Ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Тапшыруыбызны Коръән Кәримнең Ниса сүрәсенең 36-нчы алып 39-нчы кадәрге аятлары белән башлыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما صدق الله ربنا الأعلى Рахман ва Рахим булган Аллаһ исме белән.
Allah'a gıbretler kılığız hem ona hiçbir teyin zat izlemegіз. Ota onaga, tuğanlarga, yetimlerge, fakirlerge, yakın körşülerge, yirak körşülerge, yakın arkadaşga, yolçuga, buyrugızda bulganlarga, kul jariye, hizmetçi hem boşka şundularga yaxşı muamelede bolığız. Allah öz-özüne goşyk takabbirlerini, özlüksiz maqtangan kişilerini seymi. Andi kişiler soran bolalar, boşkalarını da soran bolurga koturtular. Allah bergen nimetlerini olar yeşirip tutu. Biz andi kafiler için şıday olmaslık jaza hazırladık. Allah'a ahiret gününe inanmagan keliş, malların kişilerge көрсәтер üçüngni. Mine min din için aş ustram şıgımlar tügem dep, sarıf etkenler de ahirette gazapka duşar bulur. Şaytan birisine ipteş bulayken, bik de yaman ipteş ol. Allah'a ve ahiret gününe iman getirip, özlerine Allah tarafından berilgenine din yolunda sarıf etseler ni bulayın deyindi. Allah onlarni halini bek yaxshi bilib turadi. Muhtaram o'quvchilar, siz Qur'oni Karimning Nisa surasining 36-dan olib 39-ga qadargi oyatlarini ham ochiqlovlarini tingladingiz. Соңгы хәбәрләр. İran Bilgiçler Meclisi AQSh һәм Израильнең соңгы һөҗүмнәрендә һәлак булган Али Хәмәнәйне урынына улы Муштаба Хәмәнәйне илнең 3нче дини лидер итеп билгеләде. AQSh илбашы Дональд Трамп 56 яшьлек дин эшлеклесен өнәп бетермәсә дә, Тәһран дин эшлекләре шурасы икеләнмичә эшкә керештеләр. Инкыйлаб сакчыларының тугрылыгы белән якланган Муштаба Хәмәнәй Израиль һәм AQSh белән күзәтелгән бу куркыныч каршылыкта җитәкчелекне үз өстенә ала. Иминлек башлыгы Али Ларижани милли бердәмлеккә чакырды. Иран дин эшлекләре шурасы сионист һәм Америка агрессиясе дип атаган нәрсәгә каршы үз лидерлыгын ныгытты. Иранда Муштаба Хәмәнәй дини лидер итеп билгеләнгәннән соң дөнья күләм энергия базаларында эшкәртелмәгән нефтьнең мишкә бәясе $105 артты. Trading Economics мәгълүматлары күрсәткәнчә, базарлар Ирандагы вакыйгаларга реакция белдергәндә һәм якын көнчыгышта киеренкелек артканда эшкәртелмәгән нефть бәяләре күтәрелде. Инвесторлар шулай ук мөһим глобаль нефть транзиты маршруты булган Ормуз бугазы тирәсендәге билгесезлекне игътибар белән күзәттеләр. Аналитиклар инвесторлар якын көнчыгышта алга таба киеренкелеккә һәм тәэмин итү өзеклекләренә әзерләнгәндә тотырыксызлыкның дәвам итүе турында кисәтәләр. Украина дәүләт башлыгы Владимир Зеленский киләсе атнада Украинаның дрон белгечләрен AQShта җитештерелгән һава саклану ракеталары белән сугышта сынап каралган технологияларны алыштыру өчен якын көнчыгышка җибәрә. Patriot ракеталары җитмәү сәбәпле Киев Иранда эшләнгән дроннарны тәэсирсез хәлгә китерү өчен җитештерелгән арзанлы кисәтү чараларын Фарсы култыгы берлектәшләренең югары технологиялы ракеталарына алыштырырга планлаштыра. Washington әлегә килешүне расламады, ләкин Зеленский моны Украинага кирәкле җиһазларны тәэмин итү, шулай ук төбәк саклануын ныгыту өчен ике яклы мөмкинлек дип атады. Әл-Авда хастаханәсе мәгълүматларына караганда, Израиль Газада күченгән кешеләр яшәгән шатырларга һава һөҗүме нәтиҗәсендә тагын 3 фәләстинлене, шул исәптән 2 баланы үтерде. Хастахана якшәмбе көнне ясаган белдерүендә корбаннар һәм 10 яраланган кеше ашыгыч ярдәм бүлегенә китерелде дип җиткерде. Беренчел мәгълүматларга караганда, һөҗүм Израиль хәрби операциялары аркасында Газаның төрле өлешләреннән күченгән гаиләләрне урнаштыру өчен төзелгән шатырларга юнәлтелгән. Бу җирле халык арасында паника тудырган. Израиль геноцид барышында 2023 елның 7 октябреннән бирле Камалыштагы төбәктә күбесе хатын-кызлар һәм балалар булган 72 меңнән артык фәләстинлене үтерде. Кеше хукукларын күзәтү оешмасы хәбәр итүенчә, Израиль Ливанның көньягындагы Йохмур касабасындагы торак пунктларда канунсыз рәвештә ак фосфор кулланган. Оешма һавада шартлаган ак фосфорлы коралларны һәм йортларга, транспорт чараларына зыян китерүне күрсәтүче 7 видео язманы раславын белдерде. Ак фосфор янгыннарга һәм җитди җәрәхәтләргә китерергә мөмкин. 2024 елда игълан ителгән отны туктатуга карамастан, Израиль Хизбулла һөҗүмнәреннән соң гаскәрләр җибәрде һәм һава һөҗүмнәре башлады.
Кеше хукукларын күзәтү оешмасыннан Рәмзи Кайс ак фосфор куллануны борчуга салучы дип атады һәм Израиль белән, аның корал белән тәэмин итүчеләрен бу гамәлне туктатырга чакырды. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Мөхтәрәм тыңлаучылар, театр яктылыкка, нурга илтә тапшыру тезмәбезнең бүгенге чыгарылышында татар халкының бөек драматургы Галиәскәр Камал турында сүз алып барабыз. Ул язучы гына түгел, ә сәхнәдә милләтне чагылдырган шын юл күрсәтүче дә иде. Оста драматург һәм тәрҗемәче Галиәскәр Камал 1878 елның 25 декабрендә Казанда туа. Аның белем алуы мәдрәсәләрдә башлана. Соңрак ул Шиһабетдин Мәрҗани һәм Каюм Насыйри кебек зыялыларның идеялары белән таныша. Бу танышу аның дөньясында яңа офыклар ача. Яшьлек елларында ул шигырьләр яза һәм хикәяләр иҗат итә, үткен мәкаләләр һәм әдәби тәнкыйть яза, төрле телләрдән пьесалар тәрҗемә итеп, татар сәхнәсенә яңа сулыш алып килә. Ләкин аның төп мирасы заманча татар театры иде. Патша чорында ул театрның иң көчле тавышы һәм модернизмның әйдәп баручысы булды. Ул сәхнәне ике яктан баетты: драма һәм комедия. Аның каләме кайвакыт халык фаҗигасенә кагылды, кайвакыт юмор көче белән социаль җитешсезлекләрне җимерде. Ул банкротлык һәм әхлакый җимерелүгә киң тукталды. Беренче театр, Бәхетсез егет, Безнең шәһәрнең серләре, Өч бәдбәхет һәм башка әсәрләр язды. Бүләк өчен, Өч тормыш кебек пьесалар белән ул сәхнәгә җан өрде. Галиәскәр Камалның пьесалары татар әдәбиятында реализм хәрәкәтенең нигезен сала. Бу әсәрләрдә әлеге хәрәкәтнең көчәюендә һәм үсешендә хәлиткеч роль уйный. Аның әсәрләренең иң үзенчәлекле ягы шунда ки, ул үз сюжетларын турыдан-туры реаль тормыштан сайланган вакыйгалар һәм персонажлар белән формалаштыра. Бу реалистик караш Галиәскәр Камалны татар мәдәни тарихында халыкчанлык һәм алгарышның әйдәп баручы шәхесләренең берсенә әйләндерә. Автор үз пьесаларында нигездә гамәлдәге административ структурага һәм системага туктала. Аның әсәрләрендә буржуа сыйныф, динне начар ниятта кулланучылар һәм инновация дошманнары характерлана. Ул аларның икейөзлелеген һәм үз файдалары өчен халыкны ничек алдауларын искиткеч итеп сүрәтли. Ул аларның тормыштагы бердән-бер максаты акча икәнен ачык күрсәтә. Шулай кымсыз, надан һәм хәйләкәр типларны реаль тормыштан сәхнәгә алып килә. Ул гомере буе театр һәм язучылык өчен күп авырлыклар белән очраша. Галиәскәр Камал драматург кына түгел, татар театрының рухи атасы да була. Гомере буе ул яшь талантларга һәм театр хезмәткәрләренә матди һәм рухи яктан ярдәм итүне үзенең бурычы дип саный. Аны тирән хөрмәт иткән сәнгатьчеләр бу бөек останы әти дип атыйлар. Галиәскәр Камалның татар театры тарихына тагын бер зур өлеше аның төрек һәм дөнья театр әсәрләрен татар теленә тәрҗемә итүе. Әсәр язудан тыш, тәрҗемәгә дә зур әһәмият биргән Камал дөнья әдәбияты классикасын татар халкына тәкъдим итеп, сәхнә сәнгатенә зур өлеш кертә. Бу тәрҗемә әсәрләре үзенең оригиналь әсәрләренең формалашуында да тирән эз калдыра. Татар театры өчен беренче тәрҗемәче буларак билгеле булган Галиәскәр Камалның иҗаты замандашлары тарафыннан югары бәяләнә. 1926 елгы тикшеренүендә Әбдрахман Сәгъди Камалның тәрҗемәләре саны 100гә якынлашуын билгеләп үтә. Аның бу өлкәдәге алдынгы позициясын ассызыклый. Ул тәрҗемә иткән классик дөнья пьесаларының күбесе төрле чорларда сәхнәләштерелә. Галиәскәр Камалның төрек әдәбиятына мәхәббәте үзе бер тема, ул аның яшьлегенә барып тоташа. Кыскача, Истанбулдан килгән китаплар тулы сандык аның өчен борылыш ноктасы була.
Намык Кемальнең Мескен бала пьесасы белән урнаштырган бәйләнеш аеруча аның лингвистик аңын тирәнәйтә. Бу әсәрдән илһамланып, ул үз каләмен ала. Нәтиҗәдә ул үзенең беренче караламасын бәхетсез егетне шушы йогынты астында яза. Соңрак бу әсәр күп еллар сәхнәләштерелә. Аннан соң яңа әсәрләр туа. Намык Кемаль аның әдәби сәяхәтендә беренче факел һәм төрек теле белән өзелмәс бәйләнешенең архитекторы була. Мөхтәрәм тыңлаучылар, Галиәскәр Камалның тормышында һәм сәнгатендәге эшчәнлекләр чын мәгънәсендә чиксез диңгез. Ул татар театрына нигез салучы гына түгел, төрки һәм дөнья театрына татар телен кертү аша үз халкының мәдәни офыкларын киңәйткән күпердә. Сезгә бу бөек остазның театр хәзинәсен өйрәнергә һәм ул калдырган бай мирастан илһам алырга киңәш итәбез. Бүгенге тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән, имин булыгыз. Театр яктылыкка, нурга илтә. Ногайча нәсихәтләр. Ayavlı tınlavşılarımız bu yuma hem sırlar kaznası oraza baresinde haberlasamız. Ramazanda orazadın sırlarından birevi hem nefis terbiyasına karaytagan bet bolgan. Soyagına em kuday bir neşe hikmet salgan. Sosunlardan bir kesegi nav hakikatlar bolgan. Nefis her daim özünün erkinliğin tilegen. Hem özünü davamlı sosu sıfatta bilgen. Tilegenim ne bolsa men onu etermen. Benim etkenlerime eş birev karsalmaz. Men erzatlı bilirmen. Dep öktönüp bastikken. Ziyadası son nefis bir yaktan em özünü üşünlükten köperek küştün iyesi bilip bari isterimdi men bir basıma etermen. Kaysı isim bolsa bolsun öz küşüm ben yasarman. Dep öz özüne esine kaytıp gelse er tilegenine uyup sosunlarda etüdü işinden keliptiler. Ayrıyeten sosu nefis eşbir zaman özünün sonsuz nimetler milen karanıp beslengenin oylavını tilemegen. Ziyadası bay bolsa, ayrıyeten kuşu bolsa, gaplet tağı kömök berse, bari onun bolmagan, kolu aslına kirgen özü malı bilgeni, haktın bergen nimetini, başkasının kolundan tarta berip zormunan, kırsızlap alganday, yanvarday aşap yutar. Mine nav şerefli mübarek Ramazan'da en baydan en yarlıga erkindin nefsi savlay özünün üşünlöy mal iyesi bolmaganın em özü erkin bolmay aslı küşsüz kul bolganın Allah emir etmese en bürtököy en yengil bir zattı et almay ortalıkta kalganın misal bolsa kolunu suga sozalmaganın anlay verip özünde bar bilgeni ötürük Rablıktan erek tutar. Kul bolganını anlap üşünlöy öz kulluğu şükür betke yol tabar.
Demek sıylı Ramazandın orazası, nefistin öktümünü sındırıp, acizligin körsötüp, Kudayga yuvuk kılar. Yoksa nefis Rabbısını tanıgandı eş dilemez. Aynı pıravunga usap, Rabb olmaga avas eder. Kaysa azapka uğrasa, sosu tamar onda kalar. Anşa açlık azabıman, nav tamarı sındırırlar. Mine sosu şerefli Ramazandın orazası, Tuğradan tuğraga, nefistin pıravunluk yağına tokat sogar. Ziyadası sındırar, acizliğin, arıklığın, tagı yarlı bolganın, özüne körşöte verip, kul bolganın bildirer. Navbarede Peygamber Muhammed Aleyhisselam ibretli bir söz aytkan. Kuday nefiske soragan. Men kimmen, sen kimsin? Nefis Kudayga aytkan. Men, sen sensin. Nefiske azap bergen, hatta yannemge atkan, kayta gene soragan. Son nefistin cevabı, Ağustay aynı kalgan. Men, sen sensin. Kaysı azaptı berse, cevabı aynı bolgan. Sonunda Hak Kuday nefisti aş taslagan. Sonu kayta soragan. Men kimmen, sen kimsin? Nefis Kudayga aytkan. Ente Rabbir Rahim ve ene abdükel aciz. Sen benim ayavlı Rabbim, men senin saga muhtaç bir kuşsuz kolunman. Sözümüzdün sonunda navmanelerde bizlerge akelip yetkergen Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ga Allah'tın razı bolyağı em özünün hakkı bolgan tagı yakışkan kebimen em orazada okungan Kur'an harfleri sanavınşa salat selam aytamız. Sağlıkman kalınız. Noğayça nasihatler. Muhtaram tamaşalar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle koşumtası oşa tıgınlayasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 2'de 19 metrli qisqartılığının 15.360 kHz-ligida Türksat 3A hem Türksat 4A yerişine bilen 3w.trt-dinna.com internet adresi oşa vot is radio kanalından topşula. Yorta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kişke 8-ci ortada 42 derece gün çağış yönelişindeki Türksat 3A hem Türksat 4A yerişleri bilen 3w.trt-dinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna koşumtası oşa. Vot West Radio kanalından tıgınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengeş taqdimlerigizni kıtıp qalabız. Muhtaram tamaşalar, bizning adres latin harflari bilan PK33 Yeni Şehir Ankara Türkiye poçta indeksi 06-443 elektronik poçta adresimiz tatar_trt.net.tr. Elega biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.